Хәерле кич, 2023 елда Татарстанда күп балалы гаиләләр саны 50 меңнән артып киткән. 2018 елда алар 34 мең булганнар. Татарстан ишәя һәм без моңа чынында шат. Бүген күп балалы гаиләләр өчен республикабызда нинди эшләр башкарыла? Кунакларыбыз бик эшлекле, әле шуңа өстәп күп балалы әниләр. Менә алар белән сөйләшик, шушы күренешнең матурлыгы, бәлки кайбер проблемалар хакында. Исәнмесез, ханымнар? Менә нәкъ шуннан башлап җибәрик әле. Менә күп балалы әни, ана кеше дигәндә без беренче чиратта безнең инде анда балалар, мәшәкатьләре килеп туаймы күз алдына. Ә менә сезгә карап, сез бит шуның катлык эшлекле дә, балаларыгызны да тәрбияләргә өлгерәсез. 3 бала да алып кайтырга өлгергәнсез. ТНВга да килергә өлгерәсез. ТНВга да килергә өлгерәсез. Ничек өлгерергә? Айсылу, Алия сезгә карап сорыйм инде. Алия, синнән башлый. Безнең традицион гаилә, Аллага шөкер, традицияләребез әти-әнидән күчеп килә. Шуңа күрә исән-сау булсыннар әбиләр, бабайлар, дәвәниләр, дәвәтиләр. Аллага шөкер әйме. Иртә өйдән чыгып китеп, иртә шундый мөстәкыйль тормышка өйрәнеп беткәчтен без яңадан әти-әни янына кайттык. Яисә алар безнең янга килде, аларның ярдәме белән әлбәттә инде мондый эштә эшләп булмас. Япь-яшь бала белән, менә 1 яшьлек бала белән мин инде эшкә чыктым. Аллага шөкер, әти-әниләр исән булсын. Беренчедән балаларыбыз әйбәт тәрбия ала, дини тәрбия ала. Шуңа күрә монда бар тик әти-әниләргә рәхмәтлебез һәм инде олы балаларга. Димәк, монда бердән-бер менә әлеге Алия буенча. Алиядән ничә яшьтә кияүгә чыккан микән Алия һәм ничә яшьтә беренче баласын алып кайткан икән? Мин кияүгә бик иртә чыктым. Чөнки ben әйтеп итәсем килә, традицион гаиләдә тәрбияләнгән, мөселман гаиләсендә, шуңа күрә мин 18-19 яшьтә инде кияүгә чыктым. Һәм инде беренче баламны 22 яшьтә таптым. Субханаллах. Авыр булмады менә яшьли алып кайткансың бит инде балаңны. Үзе кызыга шуңа күрә. Менә бик күп кызлар чөнки куркалар 20дә, 21дә бала алып кайтырга. Менә сиңа үзеңә авыр булдымы, юкмы? Чөнки син 20-22 яшьтә әле күп нәрсәне җиңелчәрәк үткәрәсең. Кайбер мәсәлән проблемаларны, психологик яктан да җиңелрәк үткәрәсең. Олы яшьтә әзрәк күп башкачарак инде менә башка караш. Яисә яшьрәк чакта бала төнлә елагачты, менә психланып бетәсең инде, менә ачуланып бетәсең. Олы яшьтә бала төнлә елый икән, син уянасың да шундый сокланасың. Аллага шөкер, минем шундый нәнием бар дип менә иснәп ятасың яңадан. Төрлечә. Һәм ул җыламый да ул вакытта. Менә Алиянең әлегә шушы очракның дип әйтәйин, күп балалы гаилә булуның бердән-бер чыгу юлы әти-әниләр, әби-бабайлар дип аңларга кирәк. Бердән-бер җиңел чыгу юлы. Айсылуга карап сорауны бирелим. Аның да әби-бабай дәвәти тәрбияли инде күпчелек очракта. Наилә ханым, бәлки сез әйтерсез. Менә әти-әни, әби-бабай яисә карарлык дәрәҗәдә булмаса нишләргә кирәк? Монда инде хәзер күп балалыктан баш тартыргамы, яисә балансы кайда? Беләсезме, бер бик акыллы кеше әйтте ди, личным примером, үз үрнәгендә. Мин бүгенге көндә үземдә 2 кат дәвани булган кеше, 2 кечкенә кызчыгым бар. Инде булышалган хәтле булышан балаларга, чөнки син алар белән үзеңә шуның хәтле рәхәтлек табасың. Чөнки балаңа бирә алмаганны син менә шушы 2 кечкенә балага бирә аласың. Бу да әби-бабайсыз, дәвәнисез, дәвәтисез була торган түгел. Мин бүгенге көндә менә безнең гадәтләр буенча да дип әйтәм, шәригать буенча да дип әйтәм, әти-әни бирә алмаганны, алар бит инде яшь, алар тырыша, карьера ясый, чаба, тегесен итә, монысын итә. Инде син гомер үткән саен, акыл туплаган саен, син ул балаларны яратып, алар белән сөйләшеп, аларга күбрәк бирә аласың. Акылганнарга нишләргә? Әби-бабалар булмаган гаиләләргә нишләргә? Мәсәлән, минем сеңелем, ул айрыша мин үзем карыйм ди. Мәсәлән, миңа әни дә анарга шалтыратып әйтә. Олсы әйтә, мин сиңа ярдәм итәм. Юк, мин үзем, менә аның категорически үзем иде. Ул үзен менә балаларга карата башкача тота. Ул безнең шикелле чавап йөрми эштә, дәүләт эшендә име. Ул күбрәк менә балалар өчен игътибар. Бик бәхетле ана. Шул анда очракта кем тапкан шул карый инде Айбас. Айсылу, син ничек өлгерәсең бөтен нәрсәгә? Шул әби-бабайлар ярдәмгә киләләр. Ничек барсыннар өлгерәсең? Өлгермим дип җавап бирәсе килә, чөнки күп нәрсәгә өлгермисең дөресен әйткәндә, ләкин күп бала ул зур стимул.
гаиләдә. Ир кешегә дә, ана кешегә дә күбрәк булдырырга, күбрәк эшләргә, күбрәк нәрсәләр, менә күбрәк булган саен, күбрәк уйлыйсың, нәрсә эшләп була икән, тагын нишле икән. Шуңа күрә бу яктан күп бала ул чыннан да гаиләнең мөлкәтен дә арттыра. Ничектер ризыгын бирә әйме хәзрәт. Нәкъ шулай, ир-ат кеше дә күбрәк уйлана, эзләнә, тагын нишле алам мин, һәм аның эш ягыннан да менә үсеше зуррак була дип саныйм. Менә бу мизгелдә хәзрәткә сүз бирик әле. Чыннан да безнең күпләребез курка бала алып кайтырга, финанс яктан без аларны күтәрә алырбыз микән, укыта алырбыз микән. Ә бит диндә бала үз ризыгы белән туа дип әйтәләр. Чыннан да гаиләгә бала килә икән, аның мөлкәте дә, анда хезмәт хаклары да арта дигән сүзме? Алланың рәхмәте белән әлбәттә, менә монда дәлилләп үзләре шушы юлын үткән аналар аны әйтә, һәм Раббыбыз Аллаһ Коръән китабында сезгә ди шайтан килеп ачлык белән куркытыр ди, ләкин ризыкны ул бирүче булмас ди, ризыкны мин бирәм ди Раббыбыз Алла. Хәтта менә әниләр дәлилләп әйтәләр бит аны. Шуңа күрә кемнәр курка, куркмасын, Аллаһка тапшырсалар, Алла Тәгалә бәлки зарплатасы шул ук кала, ләкин аның бәрәкәте, унышы күбәя, һәм иншалла Алла Тәгалә бер кашанда бер баланы да ризыксыз бирми. Менә күп балалык һәм бер бала тәрбияләү турында ике төрле фикер бар. Беренчесе, бер бала булса, аны каларга җиңелрәк дип әйтәйме? Икенчесе, күп бала булгач, үсә бер-берсенә алар ярдәм итә башлый. Алай җиңеллек киләделәр. Менә бер балалы әнидән сорыйлар. Рәмзия, син нигә әлегә шушы моделне сайладың һәм ни өчен әлегә ишәергә җыенмыйсыз? Мин инде тапшыруга чакыргач та әйтәм, монда күп балалы гаиләләр, мин бер үзем астырмын дип бер бала белән. Дөресен генә әйткәндә, мин һәр вакыт әйтәм, теге килә шундый ухоженный, шундый матур итеп киенгән, бөтен әйбергә дә җитешә һәм сорыйсың, минем 3 балам барлар, һәм мин әйтәм, мин 3 балалы хатын-кызлар белән менә чынлап сокланам. Минем өчен алар, менә мин чын сокланам аларга, чөнки миңа калса ул ана булу, 3 бала анасы булу, ул ниндидер шундый зур супергеройлык. Супергеройлык минем өчен. Шәхсән минем өчен, һәм мәсәлән минем бер кызым бар, 7 яшь. Әмма соңгы вакытларда ул миңа кирәк анда, апайтыгыз миңа сеңелкәш ди башлады инде, уйланам әле бөтен кеше инде кайчан икенче балаңа кайтасың, кайчан икенче балаңа кайтасың. Без дә кушылыйкмы шул сүзләргә? Сораучыларда көннән-көн арта дип әйтте. Димәк, бер бала әти-әнисе. Яшең бара дип индеме? Шуңа күрә миңа калса менә нәкъ менә шундый хатын-кызлар, мәсәлән, карьерада ясаган, үзендә тапкан, өйдә генә утырмый торган. Ул инде менә шәхсән минем яктан чыгып караганда, алар миңа чыннан да стимул бирәләр. Менә быел гаилә елы бит инде. Һәм менә теге матбугат чарасы буларак та, яшьләр журналы буларак та без менә шу теманы яктырта башладык. Миңа калса, нәкъ менә шундый бүген бит инде бар яшьләр карьера артыннан куалар, иртә бала табырга теләмиләр, Мин шундый идея бар. Мин алай әйтмәсем, башларга, сөйләргә күбрәк менә шундый успешный дип әйткәндә әниләр турында. Аларның балалар гаиләдә корырга җитешә, бала да булырга җитешә. Һәм бөтен әйберне менә монда Юк, Рәмзия, мин монда килешмәс идем, чөнки чыннан да менә бүген күп балалы гаиләләр арасында мул тормышта яшәүче, шундый бик ничек әйтәм, алга киткән яшьләр, гаиләләр, алар бик күп. Мөселман гаиләләре бик күп, шундый матур тормыш алып бара торган. Шуңа күрә бүген күп балалы гаилә дигәч, ниндидер менә шундый теге уңыш җиле исә менә ул гаиләләр. Элегрәк чыннан да менә күп балалы гаиләләргә карасаң, алар шул экономик яктан бераз гына тиешле дәрәҗәгә җитмәгән гаиләләр кебек тоела иде. Хәзер уңышлы гаиләләр. Балалы гаиләдә үскән кеше буларак, 90 елларда әйтәм, безнең мәсәлән күп балалы гаиләләргә мөнәсәбәт шундый нидер аптырау, гаҗәпләнү, бала күп тә бала нәрсәгә сез теге хәйшлек арттырасыз дигән шикелле караш. Ул менә ул вакытта 90 елларда. Хәзер үзгәрдеме? Хәзер беренчедән син мәсәлән 3 бала белән бер кемдә гаҗәпләндерә алмыйсың хәзер. Бу күп кенә бит. Бу программа минимум. Күп кенә регионнарда бит әле хәтерләсәгез, менә бу елга хәтле, яңа елга хәтле дип әйтик инде. 4 баладан балалар гаиләләр генә күп балалы гаилә санала иде. Менә хәзер указ чыккач кына, яңа закон чыкканнан соң гына бөтенесе тигезләнде һәм 3 балалы гаиләләр барысы
барысы да күп балалы гаиләләр санала. Закон ягынан дип әйтик. Әмма хәтле кайбер регионнарда 4 баладан гына саналар. Чөнки шуннан да 3 балалы гаиләләр бүген күп. Һәм аларга беркем дә гаҗәпләнеп карамый. Бу шундый норма. 4 балага да әллә нәрсә бик исе китми. Хәзер бу яктан кемнедер гаҗәпләндереп булмый. Әле киресенчә бер менә безнең сыйныфта бар тик 2 гаилә, бер бала белән име. Һәм менә аларга ничектер сәеррәк карыйлар. Сезнең гаиләдә. Менә гаделлек өчен шуны әйтеп узык, әйме без ничектер кайбер әнинең үзенең сайлавы дип кабул итәбез. Бар бит чыннан да бер баладан соң бала алып кайта алмаган төрле сәламәтлек сәбәпләр аркасында андыйлар да бар. Ләкин шунда аңа кирәк, кайбер вакытта җәмгыять алып кайт ди. Ләкин теге кеше кычкырып йөрмәгәч тендә ул аны алып кайта алмаган әйтеп салалмый бит инде. Безнең бүгенге көндә баручы менә бу демография ил күләм проекты, сәламәтлек саклау проектлары ничек эшли бу өлкәдә? Ничек ярдәм итә? Ул андый аларга ничек ярдәм итә? Проектларда бит инде бар, әгәр дә беренче баладан соң икенче балага йөклелеккә уза алмыйлар икән, алар инде хатын-кызлар консультацияларына мөрәҗәгать итәләр һәм дә инде дәвалану чараларын карыйлар инде. Ире ягыннан да, хатын-кыз ягыннан да. Менә шуңа күрә табиб буларак әйтәсем килә. Менә берсе артыннан берсе 2 ел дип әйтәбез инде. Әгәр дә кесарево сечение ярып алган бала йөклелек булса. Әмма дә ләкин әгәр дә андый хәл булмаса, рубец наматки дип әйтәм инде аналыктагы менә шундый җи. Ул очракта 2 ел, аралары 3 ел да бик озакка сузмыйча берсе артыннан берсе алып кайткан бала, алар берсенә берсе трәктә булалар, иптәштә булалар, алар шундый матур итеп уйнап, эгоист булмыйлар, алар шундый дус булып үсәләр бергә. Тормышта да берсенә берсе трәк булалар. Аннан менә тагын йөклелекне үзе турында тиз генә әйтеп китәм. Менә карап алдым, 96 елларда 77 мең булса, 2014 елда 20 мең, 22 мең йөклелек үзелгән булса, бүгенге көндә менә 2023 елда үз теләге белән хатын-кыз 396 йөклелекне үзгән. Менә бу күпме бала, бу медицина күрсәткечләре белән түгел. Бу инде менә именно үзе теләп. Беренчедән, икенчедән, менә алар арасында нәтиҗә ясасак, беренче йөклелекне 10%, икенче йөклелекне 20%, ә инде өченче йөклелекне 67% хатын-кыз үзгән. Менә яшьләргә карасаң, хатын-кыз яшенә инде 20-дән 28 яшькә хәтле 28%, ә 67% йөклелекне 30-39 яшькә җиткән хатын-кызлар үзгән. Бу кимү ягында бит инде статистика. Статистика абортларның гомуми саны, йөклелекнең өзү саны кимү ягында. Әмма дә ләкин Димәк, безнең аңлы, җаваплы хатын-кызлар арта. Менә буның кадәр без рекламага тукталыйк, аннары дәвам итәрбез. Балалы аналар хакында, күп балалы әниләр белән сөйләшәбез шул исәптән. Һәм менә ярдәм дидегез, менә Әләхан, ярдәм дидегез, шул исәптән ярдәмнең әле тагын бер төре, ул да булса, менә йөкле хатын-кызлар өчен кризис үзәкләр турында да искәртеп узыйк әле. Бу нинди үзәкләр, нинди ярдәм бирелә монда? Кризис үзәкләр дип әйтәм инде, алар безнең бүгенге көндә 6. Алар инде Республика клиник шифаханәсе базасында урнашкан, беренчесе, икенчесе менә 7-нче шәһәр больницасы дип әйтеп уздыгыз, аның базасында, һәм дә инде Яршаллы шәһәрендә бар перинаталь үзәк базасында, Түбән Кама шәһәрендә, Әлмәт шәһәрендә, һәм дә Бөгелмә шәһәрендә. Бу кризис үзәкләрдә психологлар эшли, анда юристлар эшли, анда хатын-кыз әгәр дә менә йөклелеккә кала икән, әгәр дә ир белән хатын эшләргә белмиләр икән, алар анда барып юридик ярдәм дә алырга мөмкиннәр. Бу тулы цикл инде, тулы цикл һәм тудыраларда. Тулы цикл. Әгәр дә инде ул вакытта бит хәзер бит яңа законнар, яңа хукуклар, яңа приказлар буенча менә бүген генә килде дә йөклелекне үзәргә ул хатын, без үзмибез бернинди дә. Мотивацион анкетирование дигән әйбер бар. Шуның аның кушымтасы бар. Аны шул кушымтаны кертәсең дә телефонга, шунда зур анкета, шул анкетага башта җавап бирергә кирәк. Һәм дә инде сиңа йөклелекнең срогы нинди булуга карап, сиңа вакыт бирәләр уйлар өчен. Менә шул кризис үзәкләр шушы очракта бик зур ярдәм күрсәтәләр. Чөнки уйлап уйланып эшләнгән эш булсынга, монда хатын-кыз гына карар
кабул итер өчен түгел, монда гаилә белән карар кабул итү өчен. Гомумән бүген дәүләт менә сезгә күп балалы әниләргә, гаиләләргә ничек ярдәм итә? Айсылу, Алия. Сизәсезме? Һәм ничек сизәсез? Балалар бакчасына чират тизрәк бара бит инде. Пенсия яшенә тизрәк пенсияга чыгу мөмкинлеге бар бала санына карап, мәсәлән, төрле ана капиталы бирелә. Аннары тагын торак өчен коммуналь хезмәтләр өчен түләгәндә ташламасы каралган. Транспортта йөрү өчен карта бирелә. Дарулар өчен ниндидер сума күчерелә. Сез кулланасызмы бу? Мәсәлән, музейларга төрле күңел урыннарына барганда ташлама ясә бушлай булырга мөмкин. Мәсәлән, Мәскәүгә барабыз без зоопаркка, без бушлай керәбез. Һәм зоопаркларга Санкт-Петербургта булдык, шулай шушы таныклыкны күрсәтәсең. Балалар сез барсаң да, сиңа ташлама ясап, инде син кирип музейларны карап чыга аласың. Ягъни төрле урыннарда күп балалы гаиләләр өчен төрледән-төрле ташламалар каралган ул яктан. Анысын әйтергә. Дәүләт канаты астында икәнегезне сизәсезме сез, Алия? Сизәбез. Мин шуңа рәхмәтлемен. Безнең социаль ипотека бар. Мәсәлән, 3нче бала туганга да анда ташлама булды, 450 мең. Ул урамда ятмый, аны эшләү бик авыр. Шуңа күрә мин рәхмәтлемен. Без социаль ипотекабызны шуның белән ябып бетердек. Аллага шөкер. Хәзер сез ирекле. Без ирекле. Аннарсын безнең менә Казанда инде муниципаль учреждениеларда да ташламалар күп балалы гаиләләр өчен каралган. Шуңа күрә менә бит Рәмзия. Практик файдасын без ишеттек, ләкин менә барбер дә кеше кайбер вакытта психологик сәбәп аркасында бу адымга бармый. Алина, мөмкин булса сезгә сорау, ничек итеп менә бу балалар, бу аналар дөресрәк әйтим, күп балалы булудан курыкмаска тиешләр. Шушы адымга ничек әзерләргә тиешләр? Һәм менә безнең Наил апа әйтеп китте, менә 2 бала, име 2 баладан соң абортлар саны күбрәк. Ул 2 бала яна 3нчесе дә сыя бит инде югыйсә, име менә шундый әниләр белән инде эш алып барырга кирәк. Әлбәттә, монда менә тыңладык инде. Хәзер җәмгыятьтә 2 лагерьга бүленгән кешеләр бар инде. Күп балалар балалы гаиләләргә яхшы караучы кешеләр менә беренче лагерь бит. Менә бүген карыйм, кунакларга сокланып карыйм. Миңа 28 яшь, менә быел 29 тула инде. Минем әле балаларым юк. Шуңа күрә миңа монда бик күп пример булды инде. 3 балалар, әниләр булган кешеләр менә бүген. Беренче лагерь бер бала. Беренче лагерь бар, child free дип атала. Бу өченче лагерь вообще. Child free балаларны теләмәүчеләр, алар да бар. Шуңа күрә менә 2нче баладан соң нигә арта дип киттек инде сорау булды бит. Куркалар, чөнки монда бүген менә әйттеләр инде, җәмгыятьтә бик күп менә фикер бар, хәерчелек күп менә хәерчелекне арттыруга, ничету плодить дип әйтү менә мондый сразу стигматизация барлыкка килә инде. Әмма ләкин шулай түгел, менә бүген әйтеп киттеләр инде, бала туу белән вакытта була ул мөмкинлекләр дә туа, әлбәттә. Әмма ләкин психологик яктан монда инде бер бала булган әниләрдә дә менә үзе сезнең белән сөйләшеп киттек, давление менә җәмгыятьтән барыбер килә ул, 2нче балага барыгыз инде дип әйтәләр. Күп балалы әниләрдә сталкиваются с тем, что менә давление, социаль давление барлыкка килә. Сезгә әйтмиләрме 4нчесен алып кайтмыйсызмы? Һәр категория баласыз категорияда күп бала булган әниләрдә психологик яктан төрле проблемалар белән чыгышлар. Шуңа күрә бу бик катлаулы сорау инде. Динебез бу чиракта бигрәк тә гаилә дип аталучы мәчет һәм гаилә мәчетендәге менә бу гаиләләр белән эшләү практикасы ничек алып барылар соң хәзер? Алланың рәхмәте белән менә ничек монда әйттеләр, без төрлечә карап, уйлап, фикерләп, чөнки һәрбер әни ул бит кемгәдер килергә ояладыр. Мәсәлән, шул бала үздерү турында булса, без ышаныч телефонны ачтык, аноним, без күрмибез кем шалтырата. Шунда психологларыбыз да, имамнарыбыз да утырып, шул әниләргә иң беренчедән шулай ярдәм итәргә тырышабыз. Икенчедән, әлбәттә, менә монда балалар дип әйтәбез. Әле балаларга хәтле безнең яшьләребез өйләнергә дә, кияүгә чыгарга да ашыкмыйлар. Шуннан соң менә бала табырга да ашыкмыйлар. Әлбәттә, менә бу үзәктә адәм белән һава
Һава үзәгебез, шунда без ин беренчедән өйләндерик, аннары баланы табыгыз дип, менә табибларга рәхмәт, хәзергә вакытта бик ярдәм итәләр, Аллага шөкер. Чөнки менә шул ук сертификатлар да бирү, каралганмы, кабул ителгәнме, теге яшь парларга, теге исән саулыкны тикшерер өчен, балага узыр өчен, хәтта менә никахлар алдында да без хәзрәтләр шушы яшьләргә шуны да аңлатабыз, менә бер-берегезне тикшерегез, карагыз, парны табыгыз, балаларны табыгыз һәм иншалла менә 3 балаларда 4, 5, 10, 8 балалы, менә әгәр дә без шәҗәрәне карасак, безнең бит әби бабайларыбызда хәтта 10-шар, 12-шар бала булган иде. Менә гаилә мәчете шушы гаилә елында тагын да күбрәк шунарга Хәзрәт, ерак киткәнче менә бу сертификатлар турында да сорашы, һәм менә 3 бала табалар. Сәламәтлеккә бу нинди йогынты ясый, хатын-кыз сәламәтлегенә? Әгәр дә физиологик яктан яхшы узган йөклелек сәламәтлеккә файда гына китерә дип әйтер идем. Чөнки һәрбер йөклелек белән, әгәр дә ул йөклелек üzülмәгән икән, 40 атнага хәтле барган икән, хатын-кыз сәламәтләнә генә бара гына. Аннан соң менә хәзрәт сүзенә кушылып әйтер идем, безнең бит инде, менә минем шәхсән әтием, әнием сугыш елгы балалары, әтием 34-нче елгы иде, әнием 39-нче елгы. Алар гаиләләрендә 3 бала, 5 бала, безнең двоюродныйларда, аларда 11 бала, алар бит барысы да үскән, барысы да белемдә алган. Алар барысы да бу тормышта урыннарын тапканнар. Әйе, шуңа күрә чынлап та Аллаһ Тәгалә бала да бирә, балага ризыгын да бирә. Чын дөресе шушы. Менә тагын бер шушы тема ират буларак ничектер өстәп кенә куясым килә. Фикримдә иштәсе килә әлбәттә. Кайракта күп вакытта ираттан да тора бит әле. Хатын-кызга вакытында әйдә өченчегә бар, әйдә ишәйик дип сүзен ныклап әйтүче ир кирәк. Кайракта бит әле ират теле хатын-кыз теләмәскә мөмкин. Һәм шул вакытта хатын-кыз шушы ираттан сизергә дә тиеш. 3-не 4-не алып кайткан очракта митәләрме? Менә мондый иратны, мондый егетне бүгенге көндә тәрбияләү ничектер читенрәк түгелме соң? Шушындый иратлар да кими түгелме соң? Бу бик дөрес сүзләрегез, чөнки чынлыкта менә хәзерге дәврдә нишләптер, бәлки ул интернет сәбәпле, башка сәбәпләрдән без җегетләребезне кыз итеп үстерәбез, кызларыбызны җегет итеп үстерәбез бит, әме? Кызларыбызны дөньяны алып баралар, нитәләр, җегетләребез ничектер уялып, шунда бит диндә аны әйтә, ир ди ул ризыкны табучы, китерүче, хатын-кыз ул ушакны саклаучы. Әлбәттә, Расулыбыз әйтми, эшләмәсен, нитмәсен, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хатыны Хадиҗа анабыз радиллаһу ул бит хәзерге сүз белән бизнес-вумен, әме? Аның теге базарлары, теге супермаркетлар булган дип әйтик. Менә Хадиша анабыз шундай иде. Расулыбыз бит анарга әйтмәгән, эшләмә иде генә утыр. Ул балаларын да караган, эшләгән дә, тәрбия дә биргән. Һәм монда тагын менә бик матур сүзләр, бик ошаган сүз, субханалла, дин ягыннан да менә бер төбә астында бер ничә буын яшәү. Бәлки менә бу кирәк. Мин ешим, әни исән чагында, әни безне белән тора иде. Әни киткәч бу дөньядан урыннары җәйтә булсан, без әби дип әйтәбез. Әби безне белән тора. Һәм мин шаяртып әйтә идем, әйтәм нәрсәгә әби кирәк, әгәр дә ул оныкларын карамаса. Әмма икенче сүзне дә ишеттем, балалар бит ул бу дөньяның чәчәкләре, аны үзәсең дә әбигә бирәсең. Менә монда шушы олы буыннан да ярдәме кирәк. Яшьләрне ташламасыннар. Әби бабайларга да ярдәмче булсыннар. Яшьләргә булышсыннар, карасыннар дип менә сезнең аша шушы сүзләрендә әйтик. Менә сезнең сүзләрне җипләп кенә күп балалы гаиләнең өстенлеге нәрсә дәйме? Көчле гаилә ул көчле җәмгыять, ул көчле ил. Сез моны белән килешәсезме? Һәм бүген шуннан да менә гаилә дибез икән, гаилә белән бергә барырга кирәктер ялларга, гаилә белән бергә ял итәргә кирәк, гаилә белән бергә шул сайлауларга барырга кирәк. Менә гаилә дигәндә сез нәрсәне күз алдыгызга китерәсез һәм тәүлегенә анда белмим 24 сәгать бергә үткәрәсезме, юкмы, эштән кала инде. Айсылык булса, әлбәттә инде 24 сәгать инде үткәрергә риза. Без эшлибез, шуңа күрә инде безнең гаилә белән вакыт ул шикле. Кич өйгә кайткач, менә күбрәк ничек үткәрәсез менә бу буш вакытларны бергә? Менә мондый көндәлектә ул күбрәк шушы үй эшләренә багышлана. Өчесе дә мәктәп укучысы булгач, монда рәхәтләнә, без инде ул үй эшен эшләп, төнгелеккә хәтле. Ай, ну, ирем бик катышмый.
миңа карап тора читтән. Ярый әле миңа кимиләр булгай. Мин шунда арасында, иш бала арасында бетереләм. Аннары шул ялларда инде әлбәттә бергәләп гаилә белән ял итү чараларын эзлибез, төрлечә әлбәттә кыйммәтләрне күп балалы гаиләләргә читенрәк бу яктан, финанс яктан әйтергә кирәк. Мәсәлән, шул диңгезгә барып кайтам дисәң юк инде. Монда кыенрак, әйе. Ләкин бит бушка да төрлечә ял итәргә була. Тапшыру якынына якынлаша кызганыч, таныш бер уртак таныш хәзрәтебез сүзләрен тамамлыйсы килә. 3 бала мәхәббәттән, калганнары эш юклыктан. Эш булмаган вакытларыбыз күбрәк булсын. Исән сау булыйк. Шундый теләктә сау булашабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Сокландыргыч гаиләләрсез.